На мой взгляд, Зайнап Апа Фархетдинова, Опа Индадипайте, на сегодняшний день действительно по праву занимает место королевы татарской эстрады. Это артистка с великолепным вокалом, с великолепными внешними данными, с сильнейшей харизмой. И, конечно же, имея, скажем так, за плечами столь богатый и бесценный опыт, Зайнап Апа, безусловно, королева. Нам Зайнап, значит, и Зуфар Билалов очень близкие и дорогие, потому что, во-первых, это наши ровесники, это наше поколение. Мы с ними вместе вышли из Советского Союза, потом с нами вместе параллельно прошло наше становление, их творческий путь. Вы знаете, я их помню еще в начале их творческого пути, когда на советской эстраде мы с удовольствием слушали Лещенко и Анна Герман. Я всегда думал, есть ли еще такая пара у нас, и будет ли у нас на сцене татарской эстрады. И вот когда эта пара у нас появилась, значит, Зуфар, Зайнап, это была какая-то для всего народа очень ожидаемое явление, я бы сказал. И вот эти два талантливых, два красивых человека выходят на сцену, вдвоем поют татарские песни на два голоса. Это, конечно, для татарской эстрады было очень такое явление. Они пользовались столько вот лет большой популярностью. К сожалению, к великому, сегодня не был полон аншлага зал. Были немножечко свободные места. Но это объясняется тем, что, значит, пользуясь моментом, я скажу проблему нашей эстрады в Москве, что у нас очень много второстепенных, некачественных, неподготовленных концертов. И из-за этих концертов люди приходят, готовятся к этим концертам. И когда они сталкиваются с непрофессиональным, значит, низкого уровня подготовки концертов, у них пропадает желание потом приходить на эти концерты. Ну, я считаю, что прежде всего нужно делать рекламу и делать ее массово, рассылки, клеить объявления и друг другу больше общаться с знакомыми, чтобы рассказывать про такие концерты и привлекать как можно больше молодежи. Вот очень приятно на сцене видеть вот эти татарские песни. Есть такое татарское слово, оно не переводится. Монг жерлайлар. И вот это вот монг, это значит, они носители нашей классики, живых наших классических старых песен. Поэтому они очень близки и дороги. С удовольствием сегодня встретила их публика. Я считаю, очень хорошо на высоком звуковом уровне, организационном уровне, световом уровне сегодня прошел концерт. Мы будем с нетерпением ждать дальнейших, значит, концертов Зайнап. И что сегодня надо отдать должное, что на концерте приняли участие ряд совершенно новых, достаточно неизвестных певцов. Мне очень хочется верить, что эти молодые певцы пойдут по стопам Зайнап и, значит, Зуфара Билалова и тоже будут в дальнейшем звездами.
чынлап та безнең халыкны берләштереп торган көч ул безнең әдәбият, сәнгать, театр һәм эстрадабыз дип саныйм мин. Кызганычка каршы соңгы елларда зәвык дигән әйбер, конкуренция дигән әйбер дәрәҗәсе нык кына төште. Ләкин шуңа да карамастан әле эстрадабызда булсын, театрларыбызда булсын, чын мәгънәсендә халык яратып карый торган, тыңлый торган җырчылар, артистларыбыз Аллага шөкер җитәрлек. Шундыйларның берсе дип мин Зәйнәп Фәрхетдинованы саныйм. Менә 30 елга якын инде мин аны тыңлап беләм, якыннан аралашып беләм. Зөфәрне дә, минем якташымны, Зәйнәп үзе минем хатынымның якташы. Гомумән булар чын мәгънәсендә татар сәнгатенә, татар җыр сәнгатенә бирелгән кешеләр. Һәм бары тик менә шу чын мәгънәсендәге зәвыклылык белән генә халыкны туган теленә тартып, туган сәнгатенә тартып берләштереп торырга мөмкин. Юкса без телебез бетә дип зарланырга, Мәскәүне гаепләргә, Русны гаепләргә яратабыз. Һич кемнең гаебе юк. Телне халык үзе генә бетерә ала. Халык сөйләшә икән, бер кешенең дә авызына татарча сөйләшкән өчен китереп суккан кеше юк бу дөньяда. Без менә шуңа күрә җырларыбыз зәвыклы булсын, халыкчан булсын, үзебезнең милли традицияләрдән бик ерак китмәсен, үзебезнең татарлыкны, үзебезнең халык рухын без сакларга тиеш. Бары шул очракта гына безнең киләчәк булачак. Конечно же, хотелось бы пожелать татарам Москвы больше посещать подобные мероприятия, больше слушать тех песен, в которых отражается дух народа, глубина народа. Конечно, бы хотелось бы видеть больше молодежи, и со своей стороны хотелось бы пожелать артистам, чтобы они находили такие варианты, при которых бы молодежь дополнительно заинтересовать и побудить в них желание прийти. Конечно, Зайнаб Ханум, она на протяжении многих лет являлась тем ориентиром для молодых артистов, которые начинали свой путь. И поистине, можно сказать, что тот мун, о котором так часто сейчас говорят и в Татарстане, и в России, как раз в полной мере отражается в ее творчестве. Қарым біздің деп айтам командасына біздің балаларыбыз, қызларыбыз біз мұнда біз неше етем біздің штаб біздің бірге яши тұрған һөнәрләр белән, тормыш белән бірге сөйләшеп яшәгән булышкан шул группада кешеләребез чакырды. Гөлнарга бик зур рәхмәт, Рөстәм Фәйзовичка бик зур рәхмәт. Шул безне җыештырып, бөтен татар халкын, татар яшен бердәм булып, бер-беребезгә ярдәм итеп, бергә тырышырга, безгә бергә яшәргә рөхсәт биргән өчен һәм шундый возможность биргән өчен. Зәйнәп инде ул Зәйнәп, ул моң чишмәсе. Безнең хәзер бүгенге көндә артистларыбыз күп, җырчылар күп, яшь артистлар күп. Мин начар дип әйтә алмыйм, күпме күп була. Шуның хәл яхшыдыр инде ул бер яктан. Икенче яктан менә шундый Зәйнәп кебек классик татар җырын җырлаучылар бер бармак белән сайларлык кына. Шуңа күрә без бүген шын мәгънәсендә татар җыры, татар моңы тыңларга килдек. Менә без бүген штаб белән концертка килдек. Зәйнәпнең иске җырларын бик тыңлыйсы килгән иде, ишетәсе килгән, ләкин әлегә һаман ул җырларын җырламады. Мәскәүдә һәрвакыт көчле булды. Анда халык нәрсә кирәклеген, нәрсә теләгәнен белеп яши миңа калса. Әмма менә милләт темасына бик тирән теңкереп китәсе килми, бик какшаган вакытлары кебек тоела. Шуңа күрә безгә бөтенебезгә берләшеп, аның турында яхшы сүзләр генә чыгарып, яхшы эшләр генә эшләп, бергә булып, шушылай киләчәктә бер-беребезнең данын күтәргә генә инде. Татар
халкын, мөселманлыкны бергәләп алып барырга инде. Һәм әлбәттә сакланган бу кадәрлек эшләнгән, зур эшләр эшләнгән бу үзебезнең милләтебез өчен эшләнгән эшләребезне инде моннан соң да югалтмаска әлбәттә Мәскәү татарлары аның өчен бик күп эш куйган. Җырлар аркасында, дин аркасында біз сакланып калдык. И хәзер безгә шул моңны җырларны саклап, дингә яшьләрне кертеп, шулай итеп бергә татарча сөйләшеп, аралашып, бергә татар телен безгә сакларга кирәк.